Hayırlı gün, hürmetli millettaşlarыбыз. Bugün bizning studiyamızda qonaq бар. U büyük köp proyektlar авторы, tanılgan arxitektor, Татарстанның һәм Россиянең ат казанган архитекторы Фирдәүс Ханов. Фирдәүс абый, абый дип сөйләшергә каршы түгелдер бит. Ярар, әйбәт. Абый бит инде. Абый бит инде. Минем сезгә шундый сорау бирәсем килә. Менә сез бик күп кенә проектлар эшләгән архитектор. Bu Түбән Каманы күз алдында тотып әйтәм инде мин. Сез Түбән Каманың почетлы гражданины да. Менә сезнең өчен иң күңелгә яткан шул проектлар арасында кайсысы? Бу сорауга еш бирәләр. Мен инде сорау бирәсем дигәч, сер дип тотканың, минем өчен инде бу теге ят сораулар түгел, чөнки һәр вакытта да шуны сораштылар, кайсы әйбәт, кайсыдан яратасың, кайсы күңелгә ята дип әйтәләр дә. Мен инде башка иҗади кешеләр кебек җавап бирәсем килә, һәрбер күңелдән чыккан эш, һәрбер кешегә күренгән әйбер, ул тырышып эшләнгән әйбер, күңелле биргән әйбер, шулай кирәк дип уйлаган әйбер, шуңа күрә ул яхшымы, начармы, ләкин ул синең балаң кебек. Миңа инде һәммәсе дә, миңа кадерле һәммәсе дә минем өчен бик әйбәт, бик матур, ләкин ул архитекторның проектлары аңа үзенә ошаса да халыкка ошыймы, ошамыймы, аны белеп булмый. Шуңа күрә халык яратып, төпләнеп, ничәдер елларга, гасырларга кала икән, ул инде әйтергә була эшнең сыйфаты булганда, халыкка яраган дип әйтергә була. Булай бүгенге көндә яратмаган, начар дип әйткән, күңел төшерә торган эшләрем юк, Аллага шөкер. Менә сезнең беренче эшегез 1976 елда эшләнелгән, ялгышмасам. Менә шул вакыттан бирле күпме бинага дип әйтим микән, парк, стеллалар, бик күп индалар. Ничә шундый менә халык күңеленә кереп калган, халык күңеленә урнашкан һәм халыкка хезмәт итә торган проектлар эшләдегез сез? Ничә дип менә бу китапны чыгарган вакытта сентябрь аена тикле әзерләнде ул, былтыр юбилейма әзерләнде. Шул вакытта мен инде теләсәм теләмәсәм дә менә нинди эшләрне кертергә микән дип эшләрне барлая башлагач, байтак кына җыелды бер уйлаганда. Төпләп менә мактанырдай, зур иттереп кеше күрсәтердәй, китапка кертердәй һәм башка җитәкчеләргә, үзебезнең профессионал кешеләргә күрсәтердәй 60-тан артык эшем бар икән. Бик күп бит инде. Әйбәт бит. Әйбәт, ул бит елына ничәшәр эш килеп чыга, эшләгән дәвер эчендә. Мин анда кертмим әле вакытыяграк эшләрне, теге стеллалар, һәйкәлләр дә әле минем өчен бик зур дип әйтмим, чөнки һәйкәлнең бер өлешен мин эшлим, архитектор икенче өлешен эшли скульптор. Шуңа күрә алар мигәл кертмим әле, хәтта андыйлар да безнең шәһәребездә дә, башка җирләрдә дә мин санап чыгардым 9-дан артык һәйкәлләр дә. Шуңа башкаларына бик кертмим. Менә зур, яхшы, төпләп эшләнгән һәм газетларда, журналларда, открыткаларда, аннары килгән кунаклар фотога төшкән җирләрдә мондай эшләрем менә шул 60-тан артык. Аллага шөкер. Менә сез бит инде авыл малае. Менә һөнәр сайлаганда без бит инде күңелгә якынрак теге күреп үскән һөнәрне сайлыйбыз. Сез нишләптер менә архитектор? Авылда туып үскән архитектор күп түгелдер ул? Ничек дип әйтим, бу профессиягә, бу һөнәргә мин ишрак рәвештә килеп кердем. Ишрак рәвештә. Чөнки мин авылда да, мәктәптә дә яхшы рәсем ясаучы кеше буларак үземә күрә инде мин данлыклы булдым. Әйтелә бит, лучше своей деревне король дигән. Шундыйрак булды. Анда 5-6 метр озынлыктагы стен газетлар чыгарадык. Анда мин рәсем ясаучы тип кеше мин. Шуңа күрә мин үзем инде киләчәгемне шушы рәссам булырмын дип хыялланып биргән идем. Ләкин төрле сәбәпләр аркылы ул рәссамлыкка керү мөмкин булмады. Мин инде элек институтка керүчеләргә бар иде справочник поступающий вузы дигән бер китап чыгаралар. Китап чыгаралар, экзаменнарны. Шуны актара, Казанда нәрсәләр бар, нинди институтлар бар. Шунда инде килеп төртелдем. Шул Казан төзүчеләр институтында беренче экзамен, беренчесе рәсемнән икән, бер факультетка. Обычно инде булай һәр кеше белә, беренче экзаменны алалар профильле эшләргә тиешле кешеләрдән. Мәйтәм монда инде рәсем ясаучы кеше икән, бу профессия буенча архитектор булып чыкты. Шунда ишеттем беренче мәртәбә дигәндәй, төпләбрәк архитектор профессиясенең ничә икәнлеген һәм кемнәр кая укып чыкканын шуннан белеп алдым. Шулай кирип киттем, Аллага шөкер. Мин әле бүгенгә тикле
ышыраклар рәвештә килеп төтелгән шушы һөнәргә мен бер дә үпкәм юк. Мин шатланып моны яшим, чөнки рәссам булсам ничек булыр иде, кем булыр идең? Аларның тормышы бераз аерымрак, гади кешеләрдән, алар үзләренә хуҗа, алар иртән кирәк икән бара, кирәк түгел икән бармый, кич кайта икән кайтмый. Аларның менә мин аларны белеп торган әйтәм инде. Аларның тормышы бераз иреклерәк. Булай менә бу монда гел контрольдә торырга кирәк. Монда вакытында барырга кирәк, вакытында кайтырга кирәк. Юк, менә бит архитектура ул иҗат бит. İcat. Lakin min icat işi bilen işlevişi institutlara kirmedim. Proyekt institutlarına kirmedim. Min kildim, institut bitirgeç mana bu illerge munisipal turmuşqa kildim. Munisipal turmuşqa. Başqarma komitetqa Tüven Kamının baş arxitektor işley başlagan çağa tikli әле min анда эшләдем. Гади архитектор булып кына ничәдер еллар. Анар гына булдым башка архитектор. Анасын инде бу чиновник формасында минем гомерим үтте шул башкарма комитетында архитектор булып. 44 ел менә вакыт шулай чиновник булып үтте. Чикләмиме ул менә иҗатны чиновник булу? Бар ансы, чөнки безнең бер җитәкче әйтмим инде фамилиясын, аны сез барыгыз да беләсез. Минем шушы эшләр эшләгәнне белгәч, чакырды да син давай Фирдәвис. Или ана проект институтка барып проектларын яса. Или менә монда муниципаль службада хезмәт итә. Начальник управление эшләде бит. Икесенең берсе. Тегесендә монда бергә катнаштыра ярамый, монда килеп чыга әйбәт булмаган бер мөнәсәбәт. Үзең ясыйсың, үзең кул куясың, үзең төзәтәсең формасында. Икенчедән вакытында ала ул иҗади тормыш. Эштән соң да эшлисең, ягат кастә эшлисең. Бу төп эшкә инде комачо киргә мөмкин дигән кебек әйтте дә, сайлагыз дип әйтте. Мин инде проектны эшләүне туктамадым, барыбер эшләдем, ләкин үземнең фамилияны курмый башладым. Авторга. Карыйлар, тикшерәләр, раслыйлар, әйбәт, тегеләй булай. Китә төзелешкә, төзелештән соң инде яхшы килеп чыга икән, бер момент тапкач әйтәм инде. Бу минем проектым эшләнгән иде. Шулай 2 мәртәбә шундый момент килеп чыкты да, ахырдан сидүм бишә кул селтәделәр, ярар эшләсен дигән формасында. Менә Түбән Кама шәһәрен карап куанасызмы? Монда бит нисенең күпме көч, күпме кул кеше, күпме күз нурлары, бик күп хезмәт салынган. Шәһәрнең үсүендә, яңаруында. Мин килгәндә Түбән Кама шәһәренең әле яртысынан күбесе төзелмәгән иде. Әле бер моментны искә төшереп алам килде. Шәһәр уртасы, хәзерге көндә шәһәр уртасындагы кинотеатр янында трамвайга утыргач, мин үземнең чүп каласы тукталышына узып киткәнмен дә, трамвайны карыймын, кырдан бара. Кыш көне әле бу, кырдан бара. Кая карама кар, кая карама бушлык. Кырдан бара, анасын бурулан чиктеп, каядыр бурылып та кире, анасы китте кирип урманга. Менә урманда трамвай йөргәнен күргәнегез бармы? Юк, конечно. Юк, менә миндә юк иде. Урманга кирип китте, анасын урманнан бурыла төшеп киттек тә, Красный Ключ бистәсе булып чыкты бу. Шунда бара икән. Шәһәрдән булачак шәһәрнең урамнары әле урамы юк, ләкин схемасы бишә төзелгән трамвайлар шуннан бурыла бара Красный Ключка барып җиттек. Шунда мин күреп алдым, шәһәрнең әле бик күп төзеләчәк җирләре бар икәнлеген. Булай шатламыйсың, чөнки шәһәрендә 60-тан артык объекттың тормышка ашкан икән, алар минемчә әйбәт дип санала икән. Һәм шуннан да алар бик күбесе бик матур, һәм күбесе шәһәрнең бизәрешенә бик каты йогынты ясый. Шатланасың, шатламыйча булмый. Ләкин бер моменты бар. Тормышта төрле проектларны күргә туры килде. Читтән килгән проектларында кайберләренә кулда куелды, кайберләре төзелә башлады, ләкин аларның кайберләре нинди сәбәпләр аркылы төзелмәгән икән, аның урынына башка төзелгән икән. Мин шәһәрдән үткән саен менә монда мысылга тиеши, монда гына әйбер килеп чыкты, менә монда тегесе булга тиеши, менә монда гына әйбер төзелде дип шулай карый күңелдән чагыштыра шәһәр буенча йөрим, кай вакытта шәһәрдә йөргәндә ял түгел, баш авыртып чыга. Уянып баш авыртып чыга, чөнки булачак яхшы объектлар урынына ниндидер бер уртачагына объект килеп чыккан икән, ул гел миннән тормый. Миннән генә тормый. Мин бит анда иң олы кеше түгел шәһәрдә. Бездән дә әле, миннән дә әле олырак берничә кат кешеләр яши. Алар аркылы үткәрә кирәк бөтен проектларны, аларның ризалыгыннан башка бөтен нәрсәне эшләп бетереп булмый. Шуңа күрә синең теләгәнчә булмагач, ниндидер объектлар, ул биналар, ул проектлар синең теләгәннән башкачарак булып тормышка ашкан икән, бераз күңелгә бер шул туа.
Çünkü menimçe o kay vaqtda dürüst de bulmay. Kay vaqtda aның итажлары кирәкле хәтле түгел. Ләкин төс икенчерәк төрле килеп чыга. Башка берләр белән начарак дип уйлыйсың икән, күңел бер чыга инде. Шуны әйтәсем килә, Түбән Каманың күркә дип әйтим икән, безгә иң матур урын мәчет урыны күзгә чалына бит, әлбәттә. Әйе, игътибар итәбез. Менә Сөмбикә мәчете проект буенча төзелгән Түбән Камада. Бу Җәмигъ мәчете дип аталган ул безнең шәһәрдәге 88-89 елларда проект ясалган иде. 89 елны төзелә башлады. 96 елны төзелеп бетте. Ана шул 6-7 ел төзелеш булды. Туктабрак, чөнки ул вакытта бик авыр заманалар иде. Акча булмаса сәбәпле, материаллар булмаса сәбәпле, тагын башка сәбәпләр аркылы сиясәт моментлар да булды. Ул 96 елны төзелеп бетте. Җәмигъ мәчете 4 манаралы, 60 метр биеклектә ишесе, 4-нчесе 4 метрга артыграк, ансында 65 метрлы шундай улы мәчет әле Татарстанда беренче генә иде ул. Менә исегезгә төшерә балам, Кол Шәриф мәчете Казанның 1000 еллыгына төзелде 2005 елны. Мен әйтәм, безнең мәчет 96 елны уже хасил булган иде. 9 елдан соң гына Казандагы Кол Шәриф мәчете туды. Шуңа күрә мин аның беренче Татарстанда беренче җәмигъ мәчете булган ролланам. Ләкин шул ягы бар, безне укыткан вакытта институтта нишләптер мәчетләр проектлар ясарга өйрәтмәделәр. Храмнарның проектларын ясарга өйрәндек. Аларны чыгып реставрация дигән оешма аркылы чит ярларга ясап бирдек. Бүген төзелеп эшләнгән объектларның размерларын ясап, рәсемен ясап, архивка бирергә итеп чит ярларга ясап бирдек. Аларны нишләптер менә матур иттереп дәүләт аркылы эшләттерделәр. Мәчетләрне эшләргә өйрәтмәделәр. Шуңа бу эшләгән вакытта өйрәнүгә туры килде бик күп әйберләрне. Уфадан да килделәр, нәзарәттән архитекторлар, алар да үзләренең киңәшләрен бирделәр. Шулай итеп, белмәгән әйберне тиз генә арада өйрәнеп, проектын ясап, эшләп чыгарга мөмкинлек туган икән. Мин шушы Аллаһка рәхмәт әйтәм. Менә бүгенге көнгә тикле ул матур һәм бүгенге көнгә тикле ул халыкны җәлеп итә. Шәһәрнең уртасында булганга күрә, мәхәббәт бина булганга күрә, шәһәребезнең хәзер үзенә күрә бер брендын әйләнеп бара. Карама открытларда да, журналларда да алар инде чагыштырыла. Мәчетләр шул берәү белән тукталып калдыгызмы, яшә сезнең проект белән төзелгән башка мәчетләр дә бармы? Бар, алар минем 6дан артык мәчетләр төрле җирдә, Мизелә районында бар, Азнакай районында бар, үзебезнең районда да берничә штук бар. Менә бүген көндә матур мәчет дип аталган, бу альбомнарда да бар, китапларда да бар. Нур мәчетен мин ясаган идем, актанышка булмас микән дип, туган якта тоже кирәк матур мәчетләр. Антурда сүз дә булган иде. Антурда инде теләкләр дә бар җитәкчеләрнең. Эшләдем, макетларын да эшләдем, искиләр, проектлар да булды. Ләкин төрле сәбәпләр аркылы аны төзергә насыйп булмады. Үзебездә инде мәчет кирәк дигән җитәкчелеккә мин әйттем, минем бар, минем әзер. Минем күп объектларым алдан әзерләнә. Шуңа мин теге кеше алдында теге мактаудан түгел, ләкин алдан эшләнгәнгә күрә җитәкчелек каршы килми, бар бит ул. Әйбәтме? Әйбәт. Тагын нәрсә кемгә дә заказ биреп, тагын күп мәр вакыт әрәм итеп, аңа түләп, мин бит аны бушка эшлим. Эш вакытында эшләнгән әйбер миңа түләнми. Минем күп әйберләрем әле тоемса почти бушка эшләнгән эшләр. Шуңа бар икән, әйбәт икән, китә. Төзелешкә. Менә тагын шуны әйтәсем килә. Мин барып шаккатып кайткан идем Түбән Камага баргачтан Тукай паркында булып, ондагы моторлыкка прям сукланып кайткан идем мин ул вакытта. Ансы да сезнең эшегез. Качан булды ул? Бу булды Разил Абый Валиевның юбилей көннәрендә бардык без анда. Менә шул вакытта күрдем мин ул паркны. Менә бу паркны эшләргә моның планы сезнең башта тугандыр инде. Монда планы формасында әйтсәң ансы шулай паркның үзе. Менә һәйкәлне Тукайның 100 елына куярга урын кирәк булгач, без беренче урынны әзерләдек һәм Бакурманчы урлакта исән иде. Үзе килеп, таягына төртеп, менә шунда әйбәтрәк булыр дип урынын күрсәтте иде. Бүтән сөйләгән урыннарны карагач. Шунда һәйкәлен куйдык Тукайның. Бюстын Бакурманчыныкы, bütün калган өлеше, архитектура өлешләре, анда инде ничек кирләнчек чыгыла, нәрсәләр җыела, нинди стыллы, нәрсәләр эшләнә, бөтенсен мин эшләп биргән идем. Шуңа күрә без ул һәйкәлнең авторлары бер икосын алабыз. Шуннан соң һәйкәл артындагы улы сквер минем күңелне тырнап торды, чөнки ул
taşlandık idi, anda pişarak idi, anda halk tilesen çık yürüydü. Bir neçiklewsiz etler de, başkalar da. Şoňa men uylap koydum, munda indi ýeňdir bir motor park kerek bular diýip indi işlerge uylap ýürüdir idim. Ahadan Tokay bulgaç, taň indi park indi. Tokay bilen belerge kerek. Her gün, her ýylyny üstele şol parknyň eskizlerini işley başladım. 91-nji ýyldan birli işley başladım da, 24 ýyl diýen söz işlegenmin. O eskizlerini üstü Allah'a şükür özümüzün prezidentimiz 2015-nji ýylyna parklar ýyly diýip ýylan etdi de, döwlet hesabyndan akça karaldy bizim parkka da. Şo aýtdyryp, turu kildi bit. Eskizler de äzer. Akça da kildi. Taňa seldep tura. Şo aýtdyryp, Hudaý Teala bire. bir aý işte kile indi. Ýaxşy ýaktan kile. Ýaxşy ýaktan. Şarkı kilmi tagandyr. Şo aýtdyryp, işlerine başladık. İşlegen wagtda tegesem üstel dindi. Şo aýtdyryp, toýmuşa motor gana park edip çykdy. O menimçe Russiýada birden bir park diýip uýlaýmyn, çünki başga ýerde birde görgende işlegenimje ýok. Şähslerge bagyşlangan, alaryň ismi bilen beýengen parklar bek köp. Gazanda da bar. Gorki park. Gorki parkı. Ani şapsyn Gorki parku. Аны коя Горкилылыгы. Коя. Нәсәсе бараның Горкилылыгы белән. Әйдә башка исем куштакта берин сүзгәрми. Толстойский верлары бар, ана Державинныкы да бар, тагын башка шәһәрдә башкаларныкы да бар, Пушкиннаркы да бар. Бик күп алар. Ләкин аларның менә иштәге мөхитлеге, менә бүтән әйберләре анда бик берсенә берсе бәйләнештә түгел. Әминда менә минем паркта Тукайдан соң китә зур 9 метрлы кирәтәгән арка. Ул менә Вияс урыш әйткәндә, татарча белән эшләнгән, үзебезнең ләлә шешәге кебек эшләнгән ул. Инде хан күрмәктә татарлык икәнлеге. Heykәлләр күп узып китәсең, кайберләрне белмәсең дә. Амында heykәлнең күрмәшә кемнең икәнен аңламасаң да, аркага карап син татарны икәнен күрәсең. Күренеп тора ләкъя. Анна кергәч инде Тукай битендә күбрәк урман җанварлар турында иң беренче 6 штук җанварларның скульптурлары кашала. Тотем дип атала ул. Тотемнар кашала, анда кошлар, анда бүреләр, анда куяннар, нәрсәләр шулай кашала. Кишене инде кергәч, әкрен урман дөньясына кертеп әзерли. Күңел белән әзерләнеп керәсең дә, кергәч инде кашала инде кызчык күбәләк белән. Анлар китә шүрәле, батыр белән, анлар китә инде бүре, сарык белән, анлар инде әби утыра, онук белән, анасы инде онук, küçük bilen şöyle bütün nesnelerini senin ekranına karab koyarsın. Anın yanında kitap kebek yazılgan urunlar var. İki tilde tekst yazılgan. Karab okup alabasın bu nersege bağışlanan. Anın tüp işteligi. Birinci söz bilen yazılgan. Yani уже bilmesen de bilip gitesin indi. Şöyle ortasına var bitken işte fontan kaskatlı fontan. Adına fontan değil. Fontanga kirgen basmada otura. Su anası çeşin taraf. Аның артында инде куак артында качып, малай басып тора, тәле малай, аны күзәтеп тора, тараган урлар өчен. Менә шул әбеләрнең күргәч ишегендә Тукайга гашык булмасында ишек белми китәсең. Барып чыкканда сен инде Тукайның төп әсәрләрен өйрәнеп чыгасың кыскана вакыт өчен. Белмәсәң дә. Аннары менә шуны әйтәсем килә, мактан дип кабул итмәсеннәр, башка яктагы эшләүче иҗади кешеләр Менә художникларның, рәссамнарның işin карар өчен музейга кирә кирәк. Акча түләп, билет алып, вакытын чамалап эшләме дип әле белеп кирә кирәк. Шул ук язучыларның китапларын укыр өчен я кибеткә барасың, сатып алырга. Я китапханага барасың, абонент алып. Әпәт изләп ничек төр табырга кирәк. Менә музыкантлар нәрсәләр, алар инде радиодан, тегеннән, моннан Həmməsinin də işin iştiqlay izləb tapıb qına ili qararğa ili tığınara kirək. Əminim işlərini alay izləsi də yox, tüləb kirəsi də yox, tərcümə itəsi də yox. Görünüb tura, qaysı xalqlıq ikən, görünüb tura, nindi əybirlər ikən degen. Həm ol günü tün işləyib, gündüz də işləyib, tünə də işləyib, qış günü də işləyib, jəyken də işləyib. Ona spistənlik kirəsi də yox, məxsus rəvişdə. Məxsus rəvişdə əzilənəsi də yox. Uzub gitkəndə sən qurub gitəsin. Hem elul milli canlı olsa milletke işleten neticeli evir olsa ol bir de kıymetli çünkü ana işkivetiminde bu tapta bulmuyor başkalar bile. Şulay. Biraz abi mene sizne
Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына тәкъдим иткәннәр. Менә бу тәкъдим итүне сез ничек кабул иттегез? Сез моны күңелегез белән бу эшкә кереп киттегезме? Яисә әйдә ярар инде иткәннәр икән, иткәннәр дип кенә кабул иттегезме? Мине бит инде тәкъдим иткәннәр инде. Шуңа күрә мин анда үтә алмагач, бераз күңелдә төшкән иде. Ярар инде, юк икән, юк, чөнки монда үзләренә күрә клуб, берсен-берсе беләләр, берсен-берсе аралашалар. Алар инде берсенә каршы килмәсләр дип уйладым, чөнки мин читтә кеше буларак монда гелдә йөрмәгәч инде белгән кеше белә белмәгән кеше юк. Шуңа күрә шулай үтәлмәгәнгә бик күңелем төшмәде. Бу юлы тәкъдим иткәннәр икән, мин уйлап куйдым. Димәк, бөтен Татарстандагы архитекторлар арасында мине сайлаганнар икән, бу эшкә тәкъдим иткәннәр икән. Димәк, бу милләткә, татарыбызга, аның эшенә, аның тарихына, аның тормышына йогынты ясардай архитектура эшләре аз дип әйтергә була. Һәм булганы да күбрәк миңа кагыла икән. Ничек шатланмыйсың? Шатланасың. Ул бит гомерең бирелгән эшләрең шушы яктан да кабул ителә икән. Ул шатлык бит инде. Без сезгә бу эштә уңышлар телибез. Алла бирсә, менә апрель ае ахырында Тукай туган көндә сезнең исемне ишетергә язсын дигән теләктә калабыз. Иншалла. Уңышлар сезгә. Алла бирсә, менә шул көндә без сезнең белән кабат очрашырбыз әле. Алла бирсә, Алла бирсә дип әйтеп куйыйк, чөнки бу эшне мин инде буламы, булмыймы, кемдер әйтә, премия йөриләрдер дип. Юк, премия дә йөрмибез. Эшеңнең нәтиҗәсен шулай итеп расласалар, минем өчен күңелле әйбер. Гомерең юкка үтмәгән дип уйлыйм. Шулай булсын. Без яхшы яңалык көтәбез. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның һәм Россиянең атказанган архитекторы, Түбән Кама шәһәренең мактаулы гражданины Фирдәүс Ханов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.